Буа шәһәрендә гасыр чырдашы Бакый Урманчы сында, моңда, шигъриятта дип исемләнгән китап бәйрәме үткәрелде. Биредә бер юлы 4 китап тәкъдим ителде. Китап бәйрәме кичәсеннән Мөршидә Җихан репортажы. Китап кыйммәтен белгән халык гел күркәм гамәлләр кылырга ашкына. Бу юлы Буа якташлык җәмгыяте җирле хакимият белән берлектә бер юлы 4 китап тәкъдир итү кичәсен оештырды. Төп чара башланганчы ук кунаклар Бакый ага рухын тоеп күргәзмәләр белән танышып йөрде. Сибгат Хаким шәрәгә әйтсәк, бүген монда Бакый күргәзмәсе, бүген монда Хуҗа Урманчы, йөрдем олы сәнгать дөньясында, йөрдем тәмам күңелем булганчы. Бүген Буага Бакый Урманчыга багышланган 4 китап кайту, ул бик аңлаешлы һәм ул символик. Чөнки Бакый Урманчы шәхесе шул кадәр зур. Әле аны 4 китапка гына сыйдырып бетерү, аның төрле эшчәнлегенең төрле якларын 4 китапка гына сыйдырып бетерү дә мөмкин түгел. Шул вакытта әлеге 4 китап, алар яңа, һәрберсе яңа өлкәләрне ача торган китаплар. Дания Захидуллина шәхесләребез сериясеннән Бакый Урманчы китабының фәнни мөхәррире. Үз чыгышында ул әлеге китап аша Бакый Урманчының философ, галим буларак ачылуын сөйләде. Шул ук китапның кулъязмаларын һәм аннан тыш Бакый аганың сайланма әсәрләр буларак тупланган шигырьләрен, шәхси архивында сакланган Ибн Фазланның Болгарга килүе җыентыкларын гарәпчәдән гамәлдәге язмага Зөфәр Мөхәммәдшин тәрҗемә итеп 2 телдә туплап биргән. Бакый Урманчының шәхси архивындагы бик күп язмаларын, аларны инде яңа баштан бөтенләй көтелмәгәнчә, анда сәнгатькә караган, аннан соң хатирәләрен, истәлекләрен, документларын, хатларын һәм башкаларын инде менә шушы Ибн Фазланны дигәндәй, алар барысы да яңадан нөлдән башланып, бер ел эчендә барысы да эшләнгән эшләр. Аз гына вакыт эчендә зур эш башкару Бакый ага мирасын җәмәгатьчелеккә танытырга теләүчеләрнең бергәләп күмәк көч булып эшләү нәтиҗәсе. Әнә шул бердәмлек Бакый ага Урманчы тарафдарларын туган төбәгендә очраштырды. Сынчы Бакый Идрис улына багышланган бүгенге чарада якташларыбызны, кайткан кунакларны күрүемә чиксез шатмын. Нәрсә генә эшләсәк тә, нинди генә инициатива белән чыксак та, без һәр вакыт сезнең ярдәмегезне тоябыз. Буа якташлык җәмгыяте белән район җитәкчелеге ярдәмләшеп, киңәшләшеп эшләү нәтиҗәсендә ел әйләнәсе бик күп чаралар үткәрелде. Бакый ага Урманчыга багышланганы иң зурысы. Үзара хезмәттәшлек, рәхмәт хатлары белән дә ныгытыла. Бакый Урманчы китапларын тәкъдир итү чарасына Татарстан Фәннәр академиясе галимнәре, рәссамнар, язучылар, сәнгать әһелләре кайтты. Мин сөенәм, аның заманында яшәдем әзрәк. Әлбәттә, ул мин әле яшь идем, мин бөтен өйберне аңлап та бетермәгәнмендер ул вакытта. Ул мине менә уйнама карап, кайбер рольләрне уйнаганнан соң, ул мине үзенә чакырды. Менә ул күрә белгән, аны бит аны аңлатуы да читен. Чөнки ул бөтен әйберне 100% аңлаган ул бөтенесе. Татарларның киләчәген күз алдына китергән ул мин яшь вакытта менә карап. Безнең театрыбызның киләчәген күз алдына китергән. Безнең язучыларыбызның киләчәген күз алдына китереп эшләгән бит уларны. Ул белән ишетеп әйтте менә мондай гылый буйды. Аны аңлатып бетереп булмый. Андый кешеләребез тагын ешрак тусын иде. Бакый абый гаҗәеп зур шәхес. Аны үзенә бер төрле галәм дип тә атап була. Аны әле өйрәнәсе. Аның бит эшләре мәңгелек. Әле музыканың нотасы кала. Әйтик, язучының кагазлары кала. Әмінің таш сыннары кала, агач сыннары кала. Һәм майлы буяу белән ясалган сурәтләре кала. Кеше йөзләре кала. Алар барсы да мәңгелек. Бакый ага калдырган мәңгелек йөзләр кичәдә тәкъдир ителгән искусство графики, Бакый Урманчы, истоки традиции, инноваторство дип аталган
фәнни монография дәрәҗәсендәге җыентыкка тупланган. Марат Искәндәр улы Мингалиев Бакый Урманчының шушы өлкәдә графика өлкәсендә аның портрет, пейзаж жанрында, китап һәм журнал бизәү өлкәсендә, театр декорациясендә, шулай каллиграфия өлкәсендә булган аның казанышларын күрсәтә, аларга анализлый, аның кыйммәтен ачып бирә. Шәхесләребез сериясеннән Бакый Урманчы һәм шигырьләр җыентыкларын туплап бастыруда Буа якташлык җәмгыятенең, Нефтчеләр хәйрия фондының, нәшрият хезмәткәрләренең дә өлеше зур. Юбилей елына шундый бай хәзинә белән килү, ул шатлыкны Татарстанның бик күп күренекле шәхесләре белән уртаклашып тәкъдир итү кичәсе уздыруда горурланырлык чара. Әлбәттә, бу бик зур дәрәҗә. Һәм инде бер яктан бу Бакый Урманчыга булган ихтирам, аның иҗади мирасына булган ихтирам һәм аның белән бергә эшләгән, бергә яшәгән дусларының хатирәләрен ишеттек. Һәрберсе дә анага гаять зур җылылык белән, күңел җылылыгы белән бәя бирделәр. Бакый Урманчы шундый шәхес, аның янына, аның турында күпме беләсең, шуның кадәр ул аның тормышы үзе кызыксындыра. Ул кояш шикелле, кояшка ничегрәк якын барасың, шуның кадәр җылырак. Кояш кебек җылы эләшкән Бакый ага Урманчының иҗади мирасын барлауны Буа якташлык җәмгыяте башлап йөрүчеләрнең берсе. Алар бөек сынчының улы белән дә гел аралашып, киңәш табыш итә. Гел очрашып торабыз, бүтән мәсьәләләрне хәл итәбез. Эрик Мунирович белән гел туры мөнәсәбәттә, менә алар мине дә бик үзләренә ничектер якын сизәләр. Буа якташлык җәмгыяте идарә әгъзаларының Бакый Урманчыга багышланган музей төзү тәкъдимен Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та хуплады. Тәкъдир ителгән китапларда Буа шәһәрендә сафка басарга тиешле музейның рухи эштәлеге, күргәзмә залларының нинди булырга тиешлеге, күрсәтмә әсбаб кебек әзерләп бирелгән. Мөршидә Җихан, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары өчен Буа районыннан.